Бер генә милләт тә телдән башка яши алмый. Туган телебез тирәсендә барган инде берничә еллык вазгыять ирексездән Нурихан Фәттахның үз заманында язган сүзләрен искә төшерергә мәҗбүр итә. Булай дигән ул: "Әгәр тиздән минем телем бетә икән, озакламый тамырым корый икән, бу дөньяда ник яшәргә дә, нигә яратырга, балалар тудырырга, чәчәкләр үстерергә? Нигә җырлар, китаплар язарга? Икенең берсе: я тере килеш туфракка әйләнергә, я көрәшергә. Мин көрәшергә булдым" дигән. Татар теле ул хәзинәләр сандыгы. Анда ата-бабаларыбыздан калган милли йолалар, гореф-гадәтләр, традицияләр, күп гасырлык бай әдәбият саклана. Ләкин бу асыл ташлы сандык диңгез төбендә. Чумып алырга теләүчеләр генә сирәк. Телебез кимсетүләргә дучар булды. Бу татар теле һәм әдәбияты укытучысының күпмедер дәрәҗәдә абруен төшерергә сәбәпче булды. Чөнки татар телен уку сайлап алу өчен әйләнде. Татар алфавитының 28-нче, 11-нче, 15-нче, 35-нче һәм 14-нче хәрефләрен укысаң, нинди сүз килеп чыга дигән сорау килә. Бик еш килә торган сорау. Безне Аты төркемчегә беренче җитеште, шулар факт басыннар иде. Üçüncü türkümde yetiştim. Birinci geçti türküm bir geçseniz de olasınız. Bir türlü. Halık degan söz kelib chiqdi. Bek yaxshi o'qishlar. Uchinchi türküm sizdan nima so'raydi? Татар теле укытучысы буларак мине иң борчыганы укучыларыбызның фикер тарлыгы. Кайвакыт гади татар сүзләрен дә белмәүе, татар әдәбиятын, татарча китапларны бөтенләй укымавы, укырга теләмәве. Алар социаль челтәрләрдә вакыт уздыруны кулайрак күрәләр. Замана шаукымамы бу? Монда замананың гына түгел, әти-әнинең дә гаебе бар. Кичкенәдән үк русча яхшы сөйләшсен дип, бала үзенең кем икәнен дә аңламый үсә. Ни татарчасы, ни русчасы булмаган бала үз фикерен җиткерә алмый азаплана. Моның артында шулай ук туган телебезне өйрәнүгә бирелгән сәгатьләрнең кыскаруы да ята. Сәгатьләр кыскара, сон артыннан куу шул килеш кала. Миңа калса, нәтиҗәлелекнең санына түгел, эчтәлеккә, милли үзаң тәрбияләүгә күбрәк игътибар бирергә кирәк. Бердәм дәүләт имтиханы бүгенге көндә телебезнең язмышын хәл итә. Туган телебезнең бала киләчәгендә ихтыяҗы юк. Узган уку елында татар теленнән бердәм дәүләт имтиханын нибары бер укучы биргән. Бала никадәр күбрәк телне камил белсә, аңа тормышта үз урынын табарга җиңелрәк. Бәлки, бердәм дәүләт имтиханы сорауларының бер өлешен туган телдә әзерләү мөмкин булыр иде. Ләкин БДИны теге яки бу телдә тапшыруны мәҗбүр итү телгә карата нәфрәт тәрбияләмәсен. Балалар моны җәза кебек кабул итмәсен иде. Безнең бүген класста 12 укучы бар. 12 укучы безнең өчен 100% дигән сүз. Шушы 12 укучының, безнең сыйныфта утыручы 12 укучының 5-се республика олимпиадасында җиңүче булды ди. Калганнары призер булды ди. Ничә укучының җиңүче булуын белергә кирәк икән? Димәк, безгә X-ны табарга кирәк, шулай бит? Бүген туган телебезгә карата игътибар артты. Моны әйтмичә ярамый. Татар телендә белем бирүче укытучыларга грантлар булдырылды. Туган тел укытучылары катнашырдай бәйгеләрнең дә саны шактый күп. Эш тәҗрибәсендә бик күп үз фәнен яхшы белгән, дәрәҗәле, тирән белемле татар теле укытучылары белән аралашырга һәм эшләргә туры килә. Барыбызны да борчыган сорау бер: безне кем алыштырыр? Бүген алмаш булырдай, татар телен һәм фәнне камил белгән, иң мөһиме, туган телебезне балаларга тирәнтен өйрәтергә теләгән яшь укытучылар юк дәрәҗәсендә. Шулай ук татар теле әдәбияты укытучыларына үз эшләрендә эшләргә, эзләнергә этәргеч бирердәй курслар, чаралар күбрәк булсын иде. Безгә бер-беребез белән аралашып яшәргә кирәк. Туган телебезнең, Татарстаныбызның киләчәге безнең кулларда. Киләчәктә кем татар газеталарын укыр, кем татар театрына йөрер? Без шул хакта уйланырга тиеш. Татар дөньясына булачак лидерларны,
ижад дөньясында кайнаучыларны нәкъ менә без бирергә тиеш дип саныйм. Бер урында гына таптанмыйча, камилләшеп, үз үсешебез өстендә эшләп, яңалыкларны көтеп утырмыйча, үзебез яңалык тудыручы булыйк. Укучыларыбызны иҗади шәхесләр итеп тәрбиялик. Татар дөньясына булачак иҗат әһелләрен дә без бирмәсәк, кем бирер? Эшчәнлекне дә шундый итеп оештырырга кирәк. Татар теле, татар әдәбияты дәресләре укучыларыбызның яраткан дәресенә әверелсен.